Шырданда 10 елга якын көткәннәр Каюм Насыйриның туган авылында беренче китапханә инде 1932 елдан эшләгән. Бина тузгач 2013 елда аны ябалар. Яңасын күтәрү эшләренә бу авылда яшәүче Асия Габайдуллина алынган. Әни безгә нәзер итеп калдырды. Без кушак кебек, авылыбыз бик матур. Онытмагыз авылны диде. Шуңа күрә нәрсә дә булса эшләргә кирәктер дип уйладым да, шул эшкә керештек. Бинаны ул үз акчасына төзетә, президент грантына стеллаж һәм витриналар сатып алганнар, шәхси коллекцияләрдән китаплары туплана. Атаклы язучы, мәгърифәтче, тел галиме Каюм Насыйри үзе дә татарларның белемен арттыруга, агарту эшләренә гомерен багышлаган шәхес. Бу чын мәгънәсендә мәдәни күренеш. Ягъни бу авылның саклап калынышы, сакланышы, аның бүгенгесе һәм киләчәге турында уйлауның да бер матур формасы. Китапханә янында гына Каюм Насыйри исемендәге мәчет тә бар. 1901 елда мәгърифәтче аны үз акчасына салдырткан була. Изге эшен дәвам итеп, моннан 4 ел элек иман йортын яңарталар. Безнең йорт янында Каюм Насыйриның кыйысы бар. Ул кыйыны узган ел ясадылар. Без ул кыйы белән, мин инде 59 елда туган, файдаландык. Шушы җилларда хәзер дә файдаланабыз. Без ул кыйларны карап торабыз. Туристический маршрут булды, кешеләр килде, кешеләргә ошады. Потому что без аларны хәзер принимать итәләр, безнең аларны принимать кафесы бар, китапхана бар, мәчет бар, күрсәтергә әйберләр бар. Каюм Насыйри турындагы истәлекләрне һаман да баетырга шандыралар. 4 елдан мәгърифәтче тууына 200 ел тулуга җирлектә күп кунаклар көтелә. Яшел Үзәннән Айгөл Бәдретдинова, Вероника Гайнетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттүреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.